Яңа ел алдыннан Түбән Кама шәһәренең үзәк китапханәсендә Кыш бабай остаханәсе эшли башлады. Осталык дәресләрен биредә эшләүче хезмәткәрләр үткәрә. Әлеге эшне алар кышкы каникулларда да дәвам итәргә планлаштыралар. Иҗади эш барышын Түбән Камадагы хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина да күзәтеп кайтты. Әфлисуннарны, җиләкләрне әкрен генә буяп алабыз. Тәрәзәдә Кыш бабай бизәкләре, урамда ябалак кар ява, янәшәдә яңа ел уенчыклары. Әлеге композиция коллективның уртак иҗат җимеше. Үзәк китапханә хезмәткәрләре шулай тырышып бәйрәм уенчыклары ясый. Сихри авыл күренеше уку залларын бизәячәк. Әлбәттә инде яңа ел мөхитен тудыру. Килгән укучыларыбызның күңелләрен күрү, алар өчен әкияти мөхит булдыру. Чөнки һәрбер кеше яңа елны үзенчә кабул итә. Берәүләр уенчык ясаган арада икенчеләр чыршы бизи. Әлеге эшне китапханәчеләр яратып башкара. Күңелләр бәйрәм рухын сизә. Раз, два, три, елочка гори! Күрше залда да бәйрәм рухы хөкем сөрә. Балалар килүенә апуш хезмәткәрләре урман гүзәлен бизәп куйганнар. Әлеге эштә кечкенә Түбән Камаларда бик теләп катнаша. Кыш бабай остаханәсендә теләге булган һәркем катнаша алачак. Дәресләр кышкы каникуллар вакытында оештырылачак. Балаларны да, өлкәннәрне дә биредә көтеп калалар. Китапханәчеләр үз тәҗрибәләре белән уртаклашырга әзер. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.